халыктың дәүләткә ышанысы дип кабул итәм тине Ради Хабиров 4 сәгать дәвамында барган тура эфирда. Башкортстан башлыгының халык менән тура бәйләнеш йомгаклары турында һөйләшүдә дәвам итәбез. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Стәрлетамак район хакимияте башлыгы Рита Сәмигуллина. Һаумыгыз, Рита Мөндариковна. Рита Мөндариковна, һорауларның береһе, башлыкка белгән һорауларның береһе, ул хатын-кызларның җитәкче вазифаларында эшләүе турында иде. Инде хатын-кызлар һәм ир-егетләр ничә ел инде тиңлектә, шулай да вазифага тәгаенләнүе һаман да аптырау тудыра. Һеҙҙе Стәрлетамак нисек кабул итте? Россия күләмендә алһаң, хатын-кызларның беренче булуы, или олы дәүләт вазифаларын алып баруы ул юктан гына түгел, ул Россия дөнья күләмендә без беренчеләрдән, беренче өслектә торабыз инде. Инде караһаң, урындагы хакимиятләрдә хатын-кызлар өч тапкыр күбрәк эшләйди ир-аттарга караганда. Бу инде ни менән аңлаешлы, халык ул үзенә бит инде тәртип, игътибар талап итә, һәм хатын-кызларга бу хас була торган хызык. Шуңа микән хатын-кызлар күбрәгрәк инде Стәрлетамак районына килгәндә, мына 1 ел буласак, әле 11 ай мин ошо вазифала эшләгәнемә, январь айында, гыйнварда 1 ел буласак. Һәм Стәрлетамак районы гына түгел, яңа кеше эшкә килгәндә, һәр яңа кешене кеше күзәтә, нисек итеп эш корыр, нинди һораулар менән эшләй башлар, нисек итеп киенә, нисек итеп үзен тота. Без һәрберебез игътибар карыйбыз бит инде. Стәрлетамак халкына килгәндә инде башта бик эмоциясыз гына каршы алдылар, әмма ләкин күрешә башлагас, осрашулар була башлагас, авылдарга йөри башлагас, төрле проблемалар сисә башлагас, кешеләр бик якын итеп күрделәр. Минең бында эшләргә килүемде һизделәр һәм яхшы караш менән генә каршы алып, һәрбер барганда кысаклап, үзенең серҙәрен һөйләп, проблемаларын һөйләп, бергәләшеп шулай яшәп ятабыз әлеге көндә. Уртак тел таба алдыгыз, димәк, халыкны. Уртак тел таба алдым. Нинди тәҗрибәгә таяндыгыз һеҙ был эштә башлаган сакта? Без бит инде мин бүгендән генә етәксе булып киткән кеше түгел. 25 яшымдан ук етәксе вазифаһында мин булдым. Әле миңа 52 яшь. Һәм ошо вазифалар инде беренчедән мин хакимият системаһында эшләү 8 елга якын тәҗрибәм бар. Шуның өсе хакимият башлыгының урынбасары булып эшләнем. Инде колледж директоры буларак, ул бәләкәй генә үзенчә бер район, шулай ук түбә кагу, шулай ук малдар үстерү, шулай ук бахылдар, хуҗалык, котельныйлар төзү. Инде авыл хуҗалыгына килгәндә мин авыл кешеһе, әтием менән әнием авылда яшәнеләр, әнием әле лә авылда яшәп ята. Авыл кешеләрнең проблемалары миңа сит түгел. Шуңа миңа бер дә кыенлыгы булманы. Тәҗрибә үзеннән үзе килеп сыкты. Әйе. Бына вазифа тәгаенләгәндә тине Ради Хабиров, хатын-кыз кеше булһынмы, ир-егет кеше булһынмы, ул уның шәхси һәдәтләренә игътибар итәм тине. Бына һеҙ әйттегез, төрле яклап райондагы барылган эштәрҙе һанап сыҡтығыҙ. Шулай да Стәрлетамак кеүек районда етәкләр өсөн, гомумән районда етәкләр өсөн ниндәй характерға, ниндәй һәдәтләргә ия булырга тейеш кеше? Был вазифаларның инде ирме ул, ҡатынмы икән, йөҙө юҡ. Был вазифаның талап та бер, ташламалар да юҡ беҙгә. Әммә ләкин инде бына Радифатичҡа ҡарағанда, ул беҙгә ҡатын-ҡыҙҙарға икенсерәк йөҙ менән ҡарай, йылыраҡ һүҙ менән ҡарай. Һәм был эштә эшләгәндә инде беҙгә талапсанлык, профессионализм ул һәрбер урында булырға тейеш. Кеше иң беренсе үҙ-үҙенең эшен яратырға тейеш, үҙ-үҙенә талапсан булырға тейеш. Һәм кешенең көндәлек тормошында ҡайнап йәшәргә тейеш. Һәм кешеләрҙе яратһаҡ, эшебеҙҙе яратһаҡ, туған яғыбыҙҙы яратһаҡ, без һәр ваҡытта әйбәт итеп эшләйәсәкбеҙ. Һәм һәрбер эштә ҡабаланып ҡарар алырға ярамай. Кешеләрҙең проблемаһына инә белергә кәрәк, кешеләр белән уртаҡ тел табырға кәрәк. Инде бына ҡатын-ҡыҙҙарға инде ул, без русса әйткәндә, гибкость, һығымлылыҡ булырға тейеш был эштә. Шуға ошондай һыҙыҡтар менән эште бик тә тиҙ итеп, әйбәт итеп атҡарып була. Әлеге ваҡытта
Үзегезнең җитәкче буларак бурсыгыз нимәдә дип күрәгез? Һез еңел булмаган вакытта гаиләдәге район җитәкче вазифаһына, ул да булса махсус хәрби операция бара, уларның гаиләләренә, яугирләрнең үзләренә ярдәм итәргә кирәк. Уннан тыш башка хуҗалык эшләре лә мөһим. Нимәлә күрәгез бурсыгызда? Эшкә килгән вакытта миңа әйттеләр инде, моны һиңа бик яхшы хәлдән туры килмәне, һугыш вакытында эшләй башлайһың. Һәм февраль айында уже аксала бүленгән бит инде, елның башында акса бүленгән була, алама вакытта эш башлайһың дип күңелемдә төшәләрдә күңелем бик бер дә төшмәне. Безнең иң зур беренче бурысыбыз булып тора шул кешеләрнең көн яшәешен әйбәтләттерү, аларга яшәү шартларын үзгәртү һәм һугыш вакытына туры килде. Шуңа без көндә эшләгән эшебездә һугышта булган егетләребезне лә онытмаенча шуларга багышлап эшләйбез. Аларның гаиләләре менән эшләйбез, юлдар төзибез, мәктәптәр карайбыз, ремонт эшләре белән күп шөгыльләнәбез. Эшләр бигрәк ул күп, эш күп инде. Хуҗалык эшләре ул бик тә күп. Шуңа бер дә туктап тормайбыз бер көндә. Авыррак хәлдәр бар. Алар бөтәһе лә башкарырлык. Башка аралмаган эш юк. Минең өчен ул юк андай эш. Һәрберсе башкарырлык, төбенә сыгып буласак, һәм акса юк икән табырбыз, инвесторлар юк икән табырбыз, бөтә эште аткарырбыз. Әйткәндә, Стәрлетамак районы үзенчәлекле район дип әйтәйек, зур калалар гәһәндә урынлашкан. Бына ошо үзенчәлеге нимәлә уның? Нинди эшләр яхшы халынган, нинди эшләрдә артабан хәл итәргә кирәк? Стәрлетамак районы ул бик зур район. Ул аның бер яктан теге калалар менән эргәлә урынлашкас, бер яктан уңайлы, калаларда яшәп була, эргәлә авыл хуҗалыктары бар бит инде. Иң беренче үзенчәлеге булып тора Стәрлетамак районында бик асык йөзле, яхшы кешеләр яшәй. Икенче үзенчәлеге бында күп милләтле авылдар күп. Безнең музейларыбыз гына милләт музейларыбыз җитәү. Бұл бик зур хан 30-дан артык милләт яшәй Стәрлетамак районында. Өченчедән инде Стәрлетамак районы авыл хуҗалыгы агро юнәлешендәге бик зур район. Ит һораулары булганмы, мал һораулары булганмы, уңыш алу һораулары булганмы, без һәрберсендә алдынгы. Әйтеп үтәргә кирәк, моны авыл хуҗалыгы көнендә Радий Фаритович безгә уңыш җыю буенча беренче урынды бирде, диплом тапшырды. Без быел 210 мең буйдай алдык. Бұл инде иң беренче урында торабыз. Бөтә республиканың һәрбер 15 мең буйдайы Стәрлетамак районыннан сыгышы менән. Шуны әйтеп үтәргә кирәк. Үзенчәлекләре ошонда. Элек-электән шундый көчле авыл хуҗалыгы булган район булып исәпләнде Стәрлетамак районы. 50 елдан артык ул гел алдынгы рольдәрдә булган. 50 елдан артык. Әзрәк малсылык төшкән, һөт карту төшкән. Әмма без ул хандарды күтәрәсәкбез. Безнең алда перспективалы юнәлештәр бар. Үзебезнең фермерлар исәбенә күтәрәбезме, әллә инвесторлар да бармы? Инвесторлар да бар, үзебезнең фермерлар. Бына Стәрлетамак районында безнең Калинина авыл хуҗалыгы предприятиеһы урнашкан. Бездә андай предприятиеләр 5. Районда инде крестьян фермер хуҗалыктары 94 һәм 6 миллиард бер фермабыз бар, менә инвестиция кертелгән һәм алдагы көндәрдә инде 3 миллиардлы инвестициялар кертәсәкбез. Тагыла 3000 башлык фермабыз була. Менә әлеге төзелеп барган ферма, ул инде комплексный ферма, онда 11 мең баштан ашык хыер буласак. Хыермалы. Зур гына. Зур. Ул Башкортстанда гына түгел, Россия күләмендә лә зур хуҗалык булып торасак. Бұл инвестицион программа буенчамы? Әллә үзебезнекеләрме? Юк, инвестицион безнекеләр, но инвестициялар инде республиканың инвестициялары. Уңган һәм егәрле халык яшәй. Уңган һәм егәрле. Стәрлетамак районында. Акыллы, уңган, асык йөзле, шул хәтлем әйбәт кешеләр яшәй Стәрлетамак районында. Яратагыз районында. Райондан килгәс инде башта курккан, моны нисә итеп каршы алырлар. Үзләренеке һәм каршы алдылар. Кешеләр шул хәтлем моны кайда барһам да, кайһы авылга барһам да үзләренеке итеп каршы алалар. Рәхмәтлемен шуңа.
Әйткәндәй, бына Командам да шәп, шуны әйтеп үтәйем әле. Бұл да әлбәттә иң мөһиме. Быел шул команда ул минең өчен минең урынбасарларым гына түгел, авыл биләме башлыктары, авыл халкы һәм без быелгы 11 ай эчендә зур лаякка, лаяк булдык инде уңыштарга. Менә мәсәлән, төзелеш буенча 5нче урындан 4нчегә күстек 11 ай эчендә. Инвестициялар буенча 25нче урындан 17гә күстек. Үзебезнең күләмлекне үстерүдә 54нче урындан 3нчегә күстек. Һәрбер кешене алһак инде, кеше үзенең доходын үстерү буенча 48нче урындан 30нчыга күстек. Бу бик һәйбәт һөземтәләр. Командагызда хатын-кызлар бармы тагын? Мин килгән вакытта командала 5 хатын-кыз ине. Бишәү, минең үземнең теге нем бар инде, мнением бар. Торлак хуҗалык карауларында ир кеше эшләргә тиеш. Һәм әзрәк командамда ирләр белән ирләр куйдым. Ирләр кирәк. Хатын-кызларга ирләр кирәк. Әлбәттә, уны һала булырга тиештер. Бuna тура бәйләнеш вакытында бик күп һораулар килде. 9000дән аша һорау кабул ителгән. Һәм Стәрлетамак районына кагылышлыһы булдымы? Һезгә әле төшерелдеме улар? Безгә төшерелде. Безгә тура эфирда 29 һорау килде. Шул 29 һорау инде күбрәк инде бу һораулар Стәрлетамак районында мәктәп төзү, культура биналарын ремонтка, мәктәптәр ремонтка һалу, һау селтәрләрен ремонтлау һораулары булды. Хәлитерлек күбеһе уларның программаларга эләккән. Безнең июнь айында башлыгыбыз мөрәҗәгате буенча бөтен министрлар килде һәм безнең инде юл картаһы төзелде. Шул юл картаһы 5 елга төзелгән. Онда 170 объект булдырылачак һәм шулар арасында мәктәптәр, культура биналары, культура йортлары, музейлар, юлдар. 5 ел эчендә без алга сыгасакбыз дип уйлыйм. Ошо карта буенча барһак, юл картаһы. Алга барганда гаиләгә һезгә нинди терәк? Гаиләм һәр вакыт терәк. Ул катын-кыз ниндәй генә вазифа булмаһын, ул һәр сак катын-кыз булып калырга тиеш. Ул инде өйдә яхшы хуҗабикә, яхшы ир булырга, яхшы катын булырга тиеш иргә. Без иптәшем менән 33 ел яшәйбез һәм һәр буш вакытымда мин иптәшемә, балаларыма, тугандарыма, әниемә бирергә тырышам. Үземнең ияnsәрем алтынга бүләк итәргә тырышам. Өйдә инде мин катын-кыз бөхтә булырга тиеш дип үзем өчен шундый талап куйганмын. Бәлеш исеннән башка хлорка исен бик яратам өйдә булган. Шуңа мин талапсан өйдә һәм һәр буш вакытымда иптәшем менән кисен һәр вакыт эштән кайткач без урамга йөрергә сыгабыз. Өйдә онтырга ярамай. Гаилә минең өчен иң мөһим. Шулай булһын һәр кемебез өчен дә. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиялы Стәрлетамак район хакимияте башлыгы Рита Сәмигуллина булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.